Рейис Хадиев, Искемзе ауылында алдыңғы механизатор жейі сабый, ғади колхозшы Минисап ағайлесінде туған егет, қолқулықлар орасында отырған ешіл ширемлі туған ауылында узған бала шағы ешлігі турында өзі сөйлер иді де, юқ шул. Оның турында хатирелер мәрмәр ташқа уйылған сөзлерде, ауылдашлары һәм туғаннары хәтерінде, хәрби дуслары истәрикләрендә генә яшәргә калды. Әфган сугышы корбаннары исемлегендәге нурлатылар арасында Рейис Хадиев та бар. Бүген кеше ватанында аның якты истәлегенә багышланган чара уза. Оештыручылары апасы Сания, җизнәсе Илгиз Нәбиуллиннар. Очрашу айруча истәлекле. Бүген Рейис Хадиевның хәрби дуслары да иске әмзә җирендә. Таулы ташлы Әфган юлларын кичкән 3 дусның 3 дистә елдан соң тәүгә күрешүе. Я Рейис Хадиев познакомился в 1984 году в городе Ашхабад. Я призвался из Казахстана, они призвались из Татарстана. И вот мы попали в первую ашхабадскую учебку, которую готовит командир отделения БМП-2 на сержантов. Мы там служили в одной роте, 3-я рота, 1-й батальон. Я служил в 1-м взводе, он служил в 5-м взводе. Вот с мая месяца 1984 года мы познакомились с Раисом. Прошли учебку, нас готовили специально для Республики Афганистан. Молодые годы, курс молодого бойца мы прошли вместе занимались, там строевой подготовкой, стрельбище у нас было, вождение боевых машин пехоты, БМП-2, и как операторы тоже нас учили стрелять с этой машины. Мы в октябре месяце, 20 числа, успешно закончили учебку нашу, и нас отправили в Республику Афганистан. И вот когда мы оказались там, нас Раисом призвали разведку. 2-й разведвзвод 2-го батальона 682-го Рухинского полка. Это полк находился в ущелье Паншер, Кишлак Руха. Вот с октября месяца 1984 года мы оказались в одном взводе. Ну, местность Руха, Кишлак Руха, она славилась по всему Афганистану, потому что там правил Ахмед Шах Масуд, его называли Паншерским львом. Вот наш полк вот какие-то задачи, поставленные командованием нами, мы успешно справились с задачами. И вот Раисом мы Новый год встречали, 85-й Новый год. Но тогда никто не был застрахован, никто не знал, что ждет нас впереди. Вот один из боев в 1985 году, 7 марта, меня ранили, я попал в госпиталь, и потом через неделю тоже боевые потери у нас были в нашем взводе. Вот тогда погиб Раис Хадиев, Анатолий Конков и Вячеслав Зимин с нашего взвода. Там еще 2 ранили. И вот эта дружба у нас сохранилась до сих пор. И после Афгана тоже я ее искал. Просто не было у нас адреса, потому что мы тогда молодые еще были. Только 4 месяца только служили в Афгане. Потом развал Союза, молодые были. Вот один из этих дней, вот в 2018 году, я нашел Ильгизара Мухамедзянова и попросил его, чтобы он нашел по Татарстану Раиса Хадиева. И вот в канун 30-летия вывода войск из Афганистана в этом году он мне нашел сестру и зятя Раиса Хадиева. И с этих дней мы начали переписываться. Я приехал
на родину моего друга, моего брата, сослуживца Раиса Хадиева. Был на кладбище, поклонился. Он вообще был хорошим парнем. Все его уважали. Он пользовался большим авторитетом, спортсмен. Вот. Вообще в разведку брали вообще спортивных ребят. Вот Анатолий Конков, который погиб вместе в один день Раисом Хадиевым. Он был мастером спорта по байдарке на каное. Числился в составе сборной Советского Союза в то время. Вот 18 лет парню, такой хороший спортсмен. А Вячеслав Зимин, он был снайпером, тоже он занимался, биатлонист, он гражданки занимались. И Раис тоже, когда пришел, тоже физически подготовленный. Рейс Хадиев истәлекләрен барлап, оның исемен мәңгеләштерү эшен башлап йөрүче икенче бер дусты Айбулат Якупов. Хәрби хәрәкәт ветераннар иҗтимагый оешмасын. Мин дә хәзер 20 ел җитәклим. Рәис белән без бергә хезмәт юлын башладык. Әйтергә кирәк, армияга киткәндә үк поезд белән бер атна Ашхабадка бардык. Ашхабадта бергә бер купеда бардык. Һәм инде язмыш шулай туры китерде. Безнең караватларда аныкы беренче этаж, икенче этаж, бер үк взводта, бер үк отделениедә хезмәт иттек. Рәис үзенең кыюлыгы белән аерып торды. Безне татарларны берләштерүче дә буларак. Мин аны хәзер дә хәтерлим, шулай итеп, үзенең елгырлыгы белән безне оештырып йөрде. Әйтергә кирәк, менә хәзер күңелдә шундый хис, әгәр дәген ул исән булса, хәзер дә Афган хәрәкәтендә ул башлап йөрүче булыр иде. Сезнең районда, Нурлат районындамы, яки булмаса республикадамы, ул шундый характерлы кеше иде. Тынгысыз, кыю, тиз аралашучан, һәркем белән тиз уртак тел таба торган. Минем күңелдә билгеле, bundan 10 еллык кенә белдем аның үлеп калганын, хәтер китабыннан укып кына. Ни өчен дигәндә, безнең ротада, 3нче рота, учебный ротада Ашхабадта 90% татарлар идек. Бер эшелон белән, бер поезд белән барып хезмәт итә башлаган кешеләр, һәм безнең ротада, расположение ротада татарча сөйләшү гадәти хәл иде. Башта сержантлар билгеле бойбергә мәзәксенеп, ашу белән караса да, соңыннан ияләнделәр, һәм инде безгә сүз әйтми башлаганнар иде. Менә 10 ел элек белгәннән соң инде хезмәттәшнең алдында бурыч иң беренче аның каберен, үлгән кешенең каберен зиярат кылырга, һәм инде озакка сузмый мин юлга чыктым. Инде хәзер техника заманы килеп, каберенә чәчәкләр салып, авылга кереп туганнарның авылда булмавын белеп инде үземнең вазифаны үтәгән кебек хис итеп кайтып киткән идем. Ләкин әле минем вазифа үтәлмәгән булып чыкты, чөнки шушы 10 ел эчендә мин инде билгеле Афганстанда бит без аеры урыннарга эләктек. Мин инде Жалабад юлын саклауда хезмәт иттем. Рәис Паншир Тарлавыгында, училищесында бик кызу сугыш барган җирдә хезмәт итеп һәлак булган. Әйтергә кирәк, менә шу 10 ел эчендә миңа аның соңгы көнендә, соңгы айларында бергә хезмәт иткән кешеләрне эзләүне үземә ничектер солдат бурыч итеп тойдым да, шу 10 ел эчендә билгеле шундый җылы мөнәсәбәтләр урнашты. Апасы Соня апа белән, җизнәсе Илгиз абый белән. Алар ничек күңелле кешеләр, шундый якын итәләр, үзләренең ниләр кебек хәзер аралашабыз. Рәис минем кулда үлде. Менә шушы вазифаны башкарып чыгуым белән шундый күңелдә җылылык, үземнең шулай хис итәм, шатлык белән билгеле юксынабыз. Казакстаннан яңадан хезмәттәшне Гантинне Илгизәр аша таптык. Бергә учебкада булганбыз. Инде хәтерләр әзрәк кенә җыела башлаган, төсмерләү бар. Бит уртак шаракларны сөйләшәбез, яшьлегебезгә кайтабыз. Ул безгә бер өстәмә
рәхәтлек бирә яшьлеккә кайту. Кызыл йылдыз ордены кавалері, хәрби разведчик сержант Рәис Хадиевның якты дөньядагы соңгы минутлары да иптәшләре күз алдында. Казаннан бергә киткәнек инде без поездларда утырып Казанда барганда ук таныштык инде без. Фисалов Мансур дигән бар, янсыда самана үлде инде ул. Рәис тә инде, аннан соң учебкага бергәләктек инде без. Сержантская школа. Бер ротага эләктек. Анда да бергә ничек дип әйтим инде. Бергә җирдәге инде анда икенче взводта инде ул, мин ул 5нче взводта, мин икенче взводта, анда шул вакытта юк инде. Куалар инде безне теге 5 минут вакытта юк, сержант булгач. Готов итәләр инде, климат икенче анда иссе, чабасың итәсең, җырыйсың. Шуш калай бергә инде шуннан ярты елдан соң Афганистанга инде анда отправка. Рәис тоже бергә инде, буслар киттек инде Афганга. Шуннан кирип төштек башта Кабулга. Рәис разведутта инде очрашабыз инде шулай. Анда күп очрашалмыйсың, бик сирәк нидә инде батальонда. Шунда операциядә инде без барабыз, алар шул алдан җире дип әйттем, 5 алданрак 500 метр. Тавыннан бер сколым шундый сколым иде. Илдә хәтеремдә инде ул минем. Скалдар инде дә әйтәм, брат карабрак җир алдан метр чапман шулай дип киттем, киттеләр, где-то бер 30-45 минут үткәндер, обстрел инде миңа әйтәләр. Индәген ранен дип чаптым инде мин тегендә. Шундый карлы склон, шундый анда тау башы бик таулар инде. Анда алар дүртәү булганнар инде, ишесе тоже сразу на смерть инде. Эталар инде мин Рәис алданрак ята, шулай бер 25 минут снайтер мәрхүм. Мин әйтәм, үлгән инде ул дип барып карады инде, үлгән инде. 1 минутка истән чыкканы юк, хәзерге төсле хәзергесе төсле хәтердә. Батыр йөрәкле кеше иде бик. Батыр йөрәкле миннән башка кем бара? Менә шундый аның заложен булган инде, Соня апа да сөйләде, әтисе дә шундый каннан килгән шундый җегет инде, курку белмәс кеше. Батыр сугышчыны искә алу тантанасында тагы бер үзенчәлекле кунакка сүз бирелде. Әлфия ханым мәрхүм Рәиснең яшьлек дусты. Армия сафларына алынучы авылдашын хатлар язам дип озатып калган кыз. Ул бүген дә аңа хатлар язуын дәвам итә, тик инде шигъри юлларда. Мин әмзәгә кайтсам, төшәм әрәмәгә. Анда безнең яшьлек эзләре онытылмый, бер дә истән чыкмый. Күз алдында нурлы йөзләрең. Изгәләнсә йөрәк, уйларымда кайтам. Балачакның гамьсез чакларын. Бәхет ташып шишмәләрдәй аккан гөнаһсыз балачакларын. Инде синсез ничә язлар килде. Табигатькә сафлык тарала. Сине юксынганга килгән язда да. Йөрәктәге яра яңара. Чараны оештыручылар килгән барлык кунакларга рәхмәтләрен җиткерде. Үсеп килүче буынны ватанны яратырга, аңа тугры булырга өйрәтү өчен алып баручыларга, район мәгълүмат чараларында әлеге теманы һәр вакыт яктыртып килүчеләргә рәхмәт хатлары да әзер иде. Сугыш һәм хәрби бәрелешләр батырлары истәлеге җуелырга тиеш түгел дип саный Ришат Сафиуллин да. Проделан огромный путь для того, чтобы найти вот этих служаков своих, да. Мы все прекрасно знаем, что такое служак. Когда земляк рядом, это очень сильная поддержка, это уверенность какая-то в себе, и ты чувствуешь за собой, что груз такой ответственности. И вот по истечении такого времени, вот вы нашлись, я очень тронут этой историей, правда. Я от имени общественной организации, вот мы в прошлом году составляли мероприятие, и обязательно условие было для нас чтить всех наших земляков, погибших в Республике Афганистан, Чеченской Республике и в других локальных конфликтах. И со всей вот заявляю вам о том, что мы включили Раиса, значит, в список и будем проводить ежегодный турнир в честь его памяти. Мы не должны забывать своих земляков, мы должны чтить, гордиться ими, чтобы наше подрастающее поколение брало пример. Действительно, Раис для нас, он герой с большой буквы.
Рәис Хадиевны бу көнне бергә үскән дуслары да, авылдашлары да, аның тормыш юлын яктыртып төрле бәйгеләрдә урын яулаучы укучылар, укытучылар да искә алды. Авыл клубы янәшәсендә ясалган һәйкәлгә веноклар, кызыл кәнәферләр куелды. Bir önüm uğruna 3 önüm buldu benim. Buna yürekке ol şunday jalalık biri. Eyme. Yugaltı üzüne bir ağır. Mine tabu. Ması zor şartlık var. Ülgenlik geri kaytarı bulmay. Mine iminle aldığın ipteşler, soğuşçan ipteşlerin 34 yıldan sonra tabu ol benim için zor bəxet bulduğunu kayıştı. Bizden ilgiz birge oluşunu alıp bardık. Ana bir söz biləgine aytib bitirgisiz ol. Mine onun tilek buldu kim bile bulgan sыңgır aytdım bitini mine tabutu bile koydu karçkısı. Meytem mine bu yigitni tapsam yaraydı koy iken kim iken ol deyip. Onu taptı Gaynettin buldu Kazakistan'dan. Bulaklıtında koydu adres Arşa rayonundan Muhammedjanov İlgizer. Onu taptık. Allah'a şükür. Mine reis iminle atalap yazıp kaldırgan deyirsin. Aybulat bile birge Aşkabat'ta. Yani tam Şistay'da Rafis dostu var idi. Mine alarını taptık. Mine o zor bəxet bit ol. Mine alar apa deyip herkin şaltıratıp halini bilişedir. Biz alarının hallerini bilişeriz. Alarının şatlığına şatlanabız, kaygısına kaygırabız. Mine bu zor şatlık. Mine eti yani isyan bulsa da alar kaygısından bana bir zor şatlangan bulurlar idi. Mine yanadan malayları yanında bulgan kişilerini tabu. Malaya nerse uylagan, nerse geçirgen sыңgı günlerinde, sыңgı aylarında meşlarını işitti, bilü üze zor bəxet buldu bizge. O gaile için yanatırgan kişiydi. En iyi etini koygırtatırgan kişiydi o. Şügündür işlegende de yal etmişe, yani orta kalsın sen yatıptır, men özüm işlem deydi. Sıyırını da salıp kire alaydı o. İlerini de yuvalaydı o. Şimdi yılmayımın çak kişi bilen seyleşe de almaydı. Men şimdi kişiydi. Etemir. Her kim göz balası yakın. Mine reisni yugatı bizge bek zor ağır kaygı hasret olduğunu karşı. Xaday bütün ailelerge de mine üsesi bağları da xadayım görmesin, ata-analar görmesin, suğuşlar olmasın. Biz ul kaygılarını görmek. Bek zor rahmet etesi kile barıgızga da. İsen sağ bulduk, birge yaşayık, birge bulduk. Bu yıl Afgan jerinden Sovet askerlerin çıgaruğa 30 yıl. 10 yıl devam etken әлеге soğuşta qatnaşkan 265 Nurlatlının 5'isi ilerine цинк tabutlarda koyda. Şularның birisi Reis Hadiyev. Mərhumlərinin jasadları jirge indirilü bilen alar gitti, bitti, unutuldu deyen söz tügül. İski Həmzə avulunda uzgan şaramına anık delil. Reis Hadiyev'nin isteligi tuğanlarının izgi başlangıçlarında, Panjshir tarlauğunda birge soğuşkan hərbi dostlarının tüzelmez yaralı yüreklerinde, qavuşmay qalgan yaşlık dostu qadirlep saklauşı soldat xatlarında yaşay. Mınday xatir ölümsiz.